Yemli may ayı, kızıl iş vakıtı. Kimdir yuva jeyiştira, kimdir bakşasında qazına. Әміне балық бистесі халқы 40 үшін 40 яққа ташлап мәдениет йортына ашыған. Biz bik Irak'tan geldik. Balık bistesinin en arka avulundan, Tuluş, Karnavuk avullarından Yılnaz Minvaliyev'ni kararga özümüzün kurşu avulumuzun konsertlerini bik yaratıp karıyız. Olar tabi mene bulay munday balağın haydaydı bu. Mene min ana bile başlarına görürler. Etkenisi bilen hazırda mene büyük yakın dostlar biz alar bilen. İlnaz bik motor etip jırlay, avulşa etip, monglı etip, anlayışlı etip, avulşa şuna göre yaratıp biz ana her vakit televizorlardan da dinleybiz, kasetler da var, bik yaratabız biz ana. Biz ana bik şanabız, bağlıyız ümitler, ama zor oңышlar, icadi oңышlar tileybiz, yaktaşlar. Mektepten, mektep balasının vaxtından biləm, bik eybət, bik iyilikli bala bulu bizsi ol. İlnaz Minvaliyevni xalq tamaşaçılar yaratalar, üz iteler, yaktaş bularak da anı bile gururlanalar. Татар халқы үшін ол жыршы Илназ Минвалиев. Балық бистесінде яшаучылар аны якын итеп безнең Илназ дип йөртәләр. Һәм моңлы тавышлы райондашларының иҗатын бик яраталар. Һәр җырын яхшы беләләр. Концертларын бердә калдырмыйлар. Әллә якташларының мәхәббәтен һәр вакыт тоеп торганга, әллә туган як үзенә шулай тартамы? Илназ концертлары белән биргә иеш кайта. Туған ягында чыгыш ясау һәр вакытта ду кылындыра. Чөнки туган авылга менә мин үземнең авылыма һәр елны кайтып концерт куя торган идем. 14 майда әнием туган көне. Менә 2 ел элек куйган юк инде. Шуңа күрә районда быел үземнең туган көнне үткәрәмен дип уйладым да, монда гына куярга булдым. Туган якта кайтып җырлау үзе бер нидер горурлык бирә, рәхәтлек бирә. Илназ Минвалиев иң матур җырларын якташларына бүләк итте. Халык рәхәтләнеп җыр моң дөньясында йөзде бу көнне. Сәхнәдә Алсу Хәбибуллина, яшьрче Алина Прокопьеваның чыгышларын да таң калып тыңлады. Аякларына күз иярмәс оста кызларның биюләрен бик яратты. Татар музыкасының чит ил кешесендә сикереп чыгып, биеп китәргә мәҗбүр итүенең шаһиты булды. Концертның сценарийы Илназ Минвалиевның ничек җыр сәнгатенә килүе турында иде. Концертның сценарийы яза башлаганчы мин инде апрель азагында ук кайттым Илназларның авылына, Зур Солтанга. Күп кешеләр белән очраштым, аның укытучылары белән, күршеләре белән, һәм минем сценарийда язылган бер генә сүздә каяндыр бармактан алынган, каядыр уйлап табылган сүзләр түгел, барысы да нәкъ менә шу Илназның авылдашлары, күршеләре, укытучылары, урамда очраган әбиләр, апаларның сүзләре һәрберсе. Килмәсәм программа бозыла, әни кил инде дип тора. Мәскәүгә булса да барып биләйтә, бисирек концерты өчен алам дим. Рәхмәт әйтеп китәсем килә әтиемә, әниемә, туганнарыма, мәктәптә укыткан укытучыларыма, барлык дусларыма, чөнки алар булмаса, әти-әниемә бик гомер буе рәхмәтлемен инде мин, чөнки алар булганга күрә мин шундый халкым белән очрашканмын, шундый тамашачыларым белән очрашканмын. Кешеләрем бар, үземнең халкым бар, җырым бар. Әниемә, әтиемә гомер буе тугрылыклымын һәм рәхмәтле булып яшәячәкмен. Һәр елны якташлар каршында чыгыш ясауны бер традициягә әверелдерәсе иде ди Илназ Минвалиев. Шыгрым тулы залда мөкиббән китеп концерт тыңлаган тамашачыларга караганда, аның бу теләге якташларыныкы белән дә тәңгәл килә иде ахрысы. Hisler taşıy sandıgaçlı жылы yazlarda Seni tanıma gözler kilerdi Aldı eleceğler bulganda Tırmış güzel matur bulgan birde Anlayırsız hisler buldurmuş Yeşil gelir Siyip hem söylenip Ömürlerini boşqa uzdırma
Yaşigeler sıyıp sıyılıp ömürlerini muşqa uzdırmayı Matur mizgillerde güne ötsin Biz yaşayan tırmış yılları Jırlap yaşik sıklanırlık ite Tibrensinler köngül kılları Tırmış güzel matur bulgan birde Anlayışsız hisler buldurmayıp Yaşigeler sıyıptan sıyırıp Ömürlerini muşqa uzdurmayıp Yaşigeler sıyıptan sıyırıp Ömürlerini muşqa uzdurmayıp Нормально. Так, начинаем через 10 минут. Sular ağa, sular niga ağa, akkan sular niga bulgana, çişme çildirep ağar idim iken, muhabbet bulmasa dünyada, jir eylene, niga eylene jir, ay yıldızlar kökten yana, ay tüverek bulur idim iken, muhabbet bulmasa dünyada, tamlar ata, sızılıp tamlar ata, Taң atқанда қышlar uyana Сандуғаштар сайрар идім екен Мұхаббет болмаса дүнияда Жырлы кіші Неге жырлы кіші Жырларына қоян мұң ала Туған елге әти әнисіне Кішілерге Туған жерге болған Мұхаббеттен кіші Мұң ала
balık bistesine jır atadım Tuğan yağım deyip sıklanıp Ötüp alır ele yaktaşlarım Canga yakın tuyup şotlanıp Şulman yılgasının üzeninde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Şulman yılgasının üzeninde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Tuğan yaktın küpmü şehitleri Atar dünyasına tanılgan Unutulmaz bulup isimleri Tarih bitlerine yazılgan Şulman yılgasının üzeninde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Şulman yılgasının üzerinde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Yazmışı bulsun tınışlıkta Kanlar atsın şulay yaktırıp İyileşekke bizinin tuğan yakıda Günden günge barsın yakşırıp Şulman yılgasının üzeninde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Şulman yılgasının üzerinde Güzel tübek balık bistesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Tuğan yağı her kim yüreğinde Kilmi dostlar anlam gitesin Tuğan ilkey, iň ahängli, nazlı isim Sizem anda bulunlarının tatlı isim İşitem anda yapraklarının sirli şavın Tau astında salkın çeşme şiltrewin Saklıyım aňa şın mähebbet süýüň hisin Alamandan mäңgi sünmez ýaşaw kişin Tuğan ilkey, bu isimde yazgı mıňlar Bu isimde janga yakın, tatlı mıň var Bu isimde kileşegim hem ötkenim Tuğan halkım, tuğan ilim, tuğan jirim Әйе, жер йөзенә туган һәр кеше өчен үз туган иле, үз туган җире, кендек каны тамган изге туфрагы иң кадерлесе, иң якыны, хәтергә мәңге сеңеп калганы. Казанны чыгып, КамАЗ юлы белән 60 чакрымлар үтеп, Балачи урманын узып, уңга борылып бераз барганнан соң бер хау күл ялтырап күренә. Шул күлнең текәяр итәгенә сыенып, ышыкланып, җиләкле болыннары, чәй шишмәләре булган,
Халкыбызга бик күп талантлар, Рауза Хайретдинова, Равил Шәрәфиев, Хәлим Җәләлев кебек артистларны, Роберт Әхмәтҗанов, Мидхәт Меншин, Әхәт, Рақип, Ринат Гаффаров кебек язучыларны дөньяга биргән Балык Бистәсе районының Зур Солтан авылына тап буласын. Безнең Илназда борынгы бай тарихы булган, эшчән, тырыш халкы, исеменә җисеме туры килеп тора торган Зур Солтанның моңлы бер баласы. Тәрәс төбем сирин ак чәчәктә, татлы хуш исе дәва җаныма. Әллә нәрсә булды бу күңелгә, 30-ма җиткән чагында. Бала чакка кайттым өр-яңадан, 18дә кебек хисләрем. Әллә сирин мине хисләндерде, бала чакка дәште нишләдем. Мин югалып калдым каушап, 30 тулган ярсы бу язда. Тормыш матур килгән бүген барда, тамашачы, туган томашалар, якын дуслар котлый, матур бу язда. Шелтірә баққан инеші бойларында Шалы башы деген ауыл бар. Шунда өтті минем яшлек елым, шунда қалды үзіліп сүйген яр. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Ирақ Шишмәкәйнің ярында. Вәғдә бирдік бірге булырбыз деп, ұшырашырбыз дейіп тағында. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Ирақ Шишмәкәйнің ярында. Вәғдә бирдік бірге булырбыз деп, ұшырашырбыз дейіп тағында. Бір яғында аның қара урман, бір яғында Муса таулары, бір яғында яшел болынары, бұрмаланып өткен юллары. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Ирақ Шишмәкәйнің ярында. Вәғдә бирдік бірге булырбыз деп, ұшырашырбыз дейіп тағында. Bir yağında şaulap üsen arak, bir yağında sala urmanı. Ötme yersem de min şit illerde, tuğan avlım köbek bulmadı. Yaşlık tağını birge karşıladık, Irak Şişmekey'nin yarında. Vəqdə birdik birge bulurбыз deyip, ұшырашырбыз deyip tağında. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Irak Şişmekey'nin yarında. Vəqdə birdik бірге bulurбыз deyip, ұшырашырбыз deyip tağında. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Irak Şişmekey'nin yarında. Vəqdə birdik бірге bulurбыз deyip, ұшырашырбыз deyip tağında. Яшлік таңын бірге қаршыладық, Irak Şişmekey'nin yarında. Vəqdə birdik бірге bulurбыз deyip, ұшырашырбыз deyip tağında. Vəqdə birdik бірге bulurбыз deyip, ұшырашырбыз deyip tağında. Ұшырашырбыз deyip tağında. Muhterem Қазан тамашачы, исәнмесез, хөрмәтле балык бистәселәр, бик күптер әйтәсем килә минем. Менә монда алып баручылар әйтеп киттеләр инде. Казаннан 100 километр ераклыкта, бик матур урында, табигате бай, Кама буенда балык бистәсе районы урнашкан.
Балык бистәсендә 67-гә якын авыл бар. Менә бүгенге көндә үзебездән чыккан шагыйрьләр, композиторлар шушы 67 авылның яртысына шигырьләр һәм җырлар язып бетерделәр инде. Менә балык бистәсе турында җырлап китте Илназ дустыбыз, Илназ райондашыбыз, Чаллыбашы авылы турында ул безнең хакимият башлыгыбыз Илхам Усманович туып үскән авыл дип әйтәсем килә минем. Хөрмәтле тамашачылар, мин килдем монда үзебезнең хакимият башлыгыбыз Илхам Усмановичның урынбасары буларак шушы үзебезнең райондашыбыз кичкенә генә юбилейна булуга карамастан җәмгыятебезнең тамашачысы алдында һәм бигрәк тә үзебезнең районыбыз алдында тамашачылар алдында бик зур казанышлар белән, бик зур анышлар, концертлар белән һәр вакытта да, һәр елны, һәр айда килеп үзебезнең районга чыгыш ясап торган Илназ райондашыбыз турында. Менә әйтеп киттеләр инде. Шушы кичкенә генә бүгенге көндә Солтан авылыннан бик зур гына шундый зур гына дахи үзебезнең җәмгыятебезгә хезмәт итә торган шагыйрьләр, язучылар, артистларыбыз бар. Менә шушы Илназ дустыбыз бүгенге көндә шуларның алмашы дип әйтәсем килә минем. Менә Кадир Сибагатуллин дигән шагыйрыбыз бар, мәрхүм инде бүгенге көндә. Аның шундый шигырь юллары бар. Авыр димме сине, җиңел димме, үлчәп булмый сине замана. Еллар белән яшьләр картаялар, улгаялар, яшьләр белән еллар яңара. Мәңгелеккә үтеп бара торган кешелекнең без бер буыны. Алып булмый, изеп ташлап булмый чылбырдагы безнең буынны. Менә Илназ дустыбыз, Илназ райондашыбыз шундый Рауль Шарафи, Хадим Җәләл, Мансур Абый Шигапов, Рауль Файзуллин, Роберт Ахмадҗанов шикелле үзебезнең дахи райондашларыбызның чылбырын дәвам итә торган безнең яшь буыныбыз дип әйтәсем килә минем. Илназ дустыбыз, минем сиңа бүгенге көндә шу сәхнәдән нәрсә әйтәсем килә? Иң беренче, һәр вакытта да бөтен яктан мактауга лаеклы. Шушы лаеклы халык балык бистәсе халкы исеменнән һәм 2 ел хисабында инде шушы халык белән эшләүче үзебезнең хакимият башлыгыбыз мәдәнияткә, сәнгатькә бик зур ихтирам белән карый торган, бик зур игътибар бирә торган хакимият башлыгыбыз Илхам Усманович исеменнән шундый кичкенә генә юбилең белән тәбрик итәргә, сиңа зур уңышлар теләргә рөхсәт ит. Рауль Аби Шарафи шикелле озын буйлар теләмим, но аның шикелле зур категориялар, зур шундый званиялар алырсың дип ышанып каласың килә минем. Тагын бер кат сиңа саулык, сәламәтлек һәм үзебезнең хакимият башлыгы исеменнән кичкенә генә бүләк чәчәк һәм үзебезнең Кама буйларыннан бер пейзаж бүләкләргә рөхсәт итәм. Аннан соң инде бездә, хөрмәтле иптәшләр, бу атнада 21-22 көнне Илназыбызның бик зур концертлары булачак үзебезнең районда. Сиңа зур уңышлар. Зурлап каршылыйбыз халык бетәсенә. Яме, зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Рәшит. Тагын бер әйтәсем килә, чәчүләрне бетереп барабыз. Яңгыр юк. Теге Салаватның бер җыры бар бит әле. Килә ява, килә ява, килә ява бер булып дип, шул җырында җырлап китсәгез дигән булар иде бүген. Bulutlar gelip gittiler. Büyük rahmet Raşat Kabriş. Yaptaşım. Büyük rahmet. Hayırlı kez, hürmetli tamamlaşçılar, hürmetli konaklar, kazanımız konakları gelgen avuldaşlarım. Indi barıgıza da büyük rahmet. Şunday benim konsertima gelgeniniz için. Әлі қазір жай сіз вақытлары кенеліп жал еткен вақытта мені хұрмайтып келуіңізге бик зор рахмет айтып баш езім келіңіз, бик зор рахмет сізге. Hürmetli tamашалар, енді тағын бір жырлап кетербіз. Бұл бик яратып өзім башқара тұрған жеңілген жырларымыздың бірісі Гүлләр үзіме меңа деген. Üzüme mina
eytir sözlerini Jır bulle bitmiyor Nazlı süyü jırım Jırına sağ eytir sözlerini Jırına sağ eytir sözlerini Neyse bu. Büyük rahmet. Büyük rahmet. Büyük rahmet. Bunu Rıza apa büyük rahmet. Hali ben bunu Allah deb o'ylamagan sen daki aytirasan bugün işte. Hali biz yaşagına başladık. Sen aysanlik sağlık sizga barыңызga da bek rahmat. Endi kelesi jırыбызды jırlап кетесим келе. Өзümнің якташым язган ижад etкен жырларымның бірсі Вазих Фатихов сөздері. Абдуразак Мингалиевке шын сүйемі bu. Aşık benim gözler, gözlerine aşık irinim. Nişlettin sen benim yüreğimni, mehabetke dolu köngülüm. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Nazlarcıyam tatlı sözlerinden tahir bulup kilem karşına. Vakıtlarga sıltav tapma berük, zühre bulup meni karşıla. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Şın mehabet şunday qaynar iken, eşem yanam sizmim şamasın. Minutları ömür bulla gite, tevliklerin tüymay kalasın. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabetke deva biksirek. Her şartıyam
Anamı seni yaraşemine Şun suyu derinde bu demek Şun suyu derinde bu demek Rahmat sizga. Илназыл шундый матур, үзенә тартып тора торган сөйкемле сөякле бала. Аны гел алга утыртып сөясе килә. Нишлисе килә? Шулай дип искә ала Илназның укытучысы Хәдичә апа Җамалиева. Шулай дәрес бара. Балаларны берәм-берәм бастырып сырыйм. Менә балалар, Афган турында яңа җыр чыкты. Беләсезме, ишеткәнегез бармы дим. Балаларның игътибарлылыгын, җырга булган мәхәббәтләрен тикшерәм. Тик берсе дә җавап бирми. Шуннан чират Илназга җитте. Әйдә Илназ, син нәрсә әйтерсең дидем дә, кара тактага борылып дәрес темасын язам. Илназым бер заман басканда югалып калмаган. Кычкырып сып тора гына бит арчаны. Мин борылдым да, Илназ, бу бит Афган түгел, арча кие дидем. Илназым шунда урынына утыра классташларына, карагыз әле, белә икән бит бу дип пышылдый. Илназ улым, синең тавышың бар, үскәч артист булырсың, җырчы булырсың, тавышыңны сакла, туда-сюда не ходи дидем. Күрәсең, Хәдичә апаның теләге Алланың амин дигән сәгатенә туры килгәндер. Илназ ул музыка мәктәпләре, училищелар бетергән җырчы түгел, ләкин аны зур сәхнәгә алып чыккан остазлары бар. Беренчесе ул Ходай тарафыннан бирелгән сәләте булса, икенчесе укытучысы Хәдичә апасының хәер дугасы. Шуңа күрә әле ул хәзердә кая гына гастрольләр белән чыгып китсә дә, мин шунда концерт куям, нинди костюмымны кием дип, миңа хәер дугада булыгыз дип шалтыратып тора. Хәдичә апасының бигрәк тә ак костюмнан булуын ярата һәм әйтеп тора. Тамашачының гайрәтен шигерме, сәхнәдә үзеңне тыйнак тот дип киңәшеннән бер кайчанда ташламый. Ә инде Илназ Минвалиевны җырчы буларак зур сәхнәгә алып чыккан укытучысы, әлбәттә, халкыбызның мәшһүр җырчысы, Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Тимергалиева. Илназ аңа бүгенгәчә тирән рәхмәтле. Каршы алыгыз сәхнәгә Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Тимергалиева. Uzatып vokzallar qarşında Manglaydan o'tdilar onalar Uzanlı yollardan o'tdilar Dünyani ko'rmagan bolalar Bolalar keldilar o'tlarga Bolalar so'z berdi ko'plarga Ko'plari türünüp şenilge Yırakta yurtlarda Balalar, kırıkız balalar Aşığız suuna tabında İşe yıldırmılar balalar İdilde hem duna yarında Yıklasın sinana Aylarını, yıllarını sonap var Gülde olan yaş el bala Kaytmagan saldatlar, saldatlar Bana o yıklamay sobayı Yorganın başsa da uyanar Analar yerege şekilli Meydanda mendili bu diyana Analar yerege şekilli Bu diyana uylanır kalkınar Analar katırı şekilli Jil yeri kurganlar
артында. Аналар йөрәге шикелле, ут яна, уйлана, талпына. Аналар хәтере шикелле, җил йөри урганнар артында. Аналар хәтере шикелле, җил йөри урганнар артында. Быел халқыбызны сақлаган ерлер егетлер елы 65 ел болды. Шуңа күрә Илназның 30 яшында да шушы җыр белән башладым. Чөнки ирләр алар хатын кызларга карата. Ирләр алар безнең илебезне саклый торган кешеләр. Шуңа Илназ бәгырем чык монда. Сен кая? Мин рәхмәт әйтәсе килә бу балага. Аның акыллылыгы, аның тырышлыгы кирәкми. Менә яшь булуына карамастан 3 баласы бар. Аналарын, аталарын шул хәтле хөрмәт итеп яши. Чын күңелле булганга минем янда йөрде дә инде ул. Менә бит күреп торасыз, берничә ел эчендә Берничә ел эчендә халыкның күңелен яуладың, ана шулай дип башлыйсың инде ул. Мин дә телефонны төшендермәгә җырлыйсы бар. Менә сиңа. Зур итеп кабул ит. Хәмдулла апа, сары чәчәк җырлыйсың булды. Юк. Бүген көчем җитми. Соңгы 10 көн эчендә каты чирләдем. Булдымы? Авырдым. Китимме? Сиңа тагын бер сүз әйтәсем килә. Сәхнә бәхете бирсен. Аннан соң шаштыр-пыштыр җырлар җырлап йөрмә. Ана хәзер 2 нотадан торган, 300дән торган җыр җырлыйлар. Халыкның мин рәүләтеп бетерделәр, син алай булма. Безнең халык хәзер ул көйсез җырчылардан теге көтү азагында бик ямсыз тавышлы арыган сарык кайта бит, бә дип кайта торган. Шундыйлар җыелды хәзер. Әйбәт итеп җырла, аны йөземә кызыллык китермә. Булды, рәхмәт. Хәзер җырлыйбыз, киттек егетләр. Сезнең белән күрешергә килдем мин еракыллардан, җырлар белән
bizga qunaqqa Keligiz qozonlarni ko'rgiz Keligiz do'stlarim bizga qunaqqa Qozonlarni ko'rgiz Keligiz do'stlarim bizga qunaqqa Keligiz qozonlarni ko'rgiz Keligiz do'stlarim bizga qunaqqa Keligiz do'stlarim bizga qozonqa Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Соңгы вакытта яратып җырлый торган җырыбызны җырларбыз. Илгиз Закиров иҗат иткән. Ренат Мөслимов сүзләренә. Бөтенегезгә дә сәлам булып яңгырасын. Тагын да очрашырга язсын. Бүген Аллага шөкер сезнең алда басып торам әле. Шәп итеп. Гомер буе каршы алдыгыз матур итеп, Аллаһыңа рәхмәт яусын. Әле яшьсезләр бардыр, мине ташламагыз, яме. Киттек, җегетләр. Үзем ялынып йөрмәм. Bulutlarını jiller kuvalar isep Elle siyüler sürelidi Köşü gözler düşüp Yanılarını kiyülerini Bir kimge de sizdirmem Arayrarayram Taylarayra sizlerinem tam Yanılarını kiyülerini Bir kimge de sizdirmem Şen köngülden yaratmazsan Özüm yalını vermem Yuqqağına öpkəliysin Benim suyunu bilip Unutam sizlerin Yanılarını kiyülerini Bir kimde de sizdirmem Şen köngülden yaratmazsan Özüm yalını vermem Yanılarını kiyülerini Bir kimde de sizdirmem Şen köngülden yaratmazsan Özüm yalını vermem Birге basıp yürüsek gitti Oralar nega yırap Suyunu yuğaltıp buğda Tavuğu kıyınırak Üzüm düzem yürek düzümü Suyum elmez bürü Oralarda bizden nege Sağış muttalıb yürü Üzüm düzem yürek düzümü Suyum elmez bürü Oralarda bizden nege Sağış muttalıb yürü
özümü Süyümelle mecburim Aralarda bizden nige Sağış mutalı derim Özüm düzlem yürekli özümü Süyümelle mecburim Aralarda bizden nige Sağış mutalı derim Aralarda bizden nige Sağış mutalı derim Sağış mutalı derim Sağış mutalı derim Тимиргалиева. Hürmetli тамашачылар, хәзер сәхнәбез түренә Илназның якташлары, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының халык артисты Рауил Шәрәфиев, Татарстанның халык артистлары Хәлим Җәләлев һәм Рәшид Сабировларны чакырабыз. Рәхим итегез. Что горит, что горит? Ничего не горит, вытри грязь. Хорошо, хорошо. Подай сюда старуху. Ага, не Жыраларға қосайын ма? Шалмаға тапсырдық бисмилля. Не отпадай! А подай сюда старуху. Старуху! Куда? Ну, где-то. Туда-сюда. Колчак, давай сюда. Gelmeyi satacak canım, hayır. Бабушка! Как тебя зовут? Казамат дегеден ретше. Нişler kazamat ismin yatmadı, ismin nefre, ismin ne? Bizim bilası gibi devletçe. Mi bırak kadar sonra. Şirketlerin mi nisası? Yerindeki ahlak uniydi. Давай, Мош, переведи, иди сюда. Старуху сор, давай сюда. Давай, Мош, переведи. Что значит саса? Нет, господин исследователь, не саса. Секретарь не саса. Что значит саса? Секретарь. Ничего не понимаю. Обалдел, что ли? Бабушка! Нет, секретарь. Вот видим, как трава гуляет. Секретарь. Секретарь. Обалдел, что ли? Обалдел. Заметно потерял. Бабушку не с Бушкинардану взял, бросила? Куда? В избу, не куда еще. Emniyette canım. İmerse hayat yine yoldan akçalarını sil taşlarını değil.
Nersedi? Vay ya, yine yolgan aksalarını sil taşlarını. Ha? Günahsızlığına karşı taşlara şu devlet sen taşlara günahsızlığına karşı. Günahsızlığına. Давай, başka bir şey bu var. Хорошо. Бросал говорит. Ага, против греха бросал говорит. Спросите, кто меня бросать? Кто? Да. Onda iltip taşlarına kim kuşkan? Nersedi? Estağfurullah. Onda iltip taşlarına kim kuşkan değil. Kim olsa neydi şu? İş buldu mürtesi. Sabit imansız. Sabit imansız. Mürtet? Mürtet. Kişkoylinski mürtet. Sabit bizim говорит. Как то есть муртяк, как то есть зима. Муртяк? Муртяк, зачем муртяк? Вот, переведи. Муртяк. Вот наш мусульман сначала молитву укыган. Потом решился Бог. А я сюката. Ладно. Да понятно. Она хорошо знала, что в этом узле. Не в узле, а в узле. Ты сам в узле. Ben Reset'te Türkiye'den nerede varlığın format kanabıyım. Nerede? Bu Türkiye'de nerede varlığın belirlemedi. Yok, bilmedim devletçe, bilmedim. Bizim ya sihir tanesileri, sihir işbetileriydi. Başka sihir demez mi? Sihir işbetileri. Давай, привет. Стал давай. Сам сказал, против черта. Шайтан Джумана. Зеленский батальон. Колонский договорится, пораньше сорвать. İmana zirinmi? Oldan nasıl? Aşağıda işlerge birliği başlalar. Adam için günahlı olup mahşer gününde yıldızlarla kumarlı. Yakutlarında yalasın bilmedim.
Tokan. Konkret. İyi de dünyada. Mersin'e kabuhanından bol. Sen başkasınca. Stop, Silvia. Вот, ничего не понимаете, уже курс чисто. Хорошо. İmana şiirini alıp birem mi? Россияның һәм Татарстанның халық артисты Равил Шәрәфиев, Татарстанның халық артистлары Хәлим Җәләлов һәм Рәшид Сабировлар. Kadirli dostlar, biz İlnas'ın bugün kişi yubileyine geldik. Birinci, bizim zamanda hali andı yubileyler ütkərmilerdeydi. 30'gına yaş ul yigitke 3 yigit üstüre turgan. Bizning avul yigiti mine Halim bilen, biz bir avuldan, ul yigitte bizning avuldan. Hem biz anı bik yaratabız, ol bik talantlı. Anı bugünkü şuşa 30 yaşı bilen şın kunguldan kutlayız. Onun bütün mümkünlükleri var. Gelecekte zor artist bulup, zor jırşı bulup üstün. Bizning avulun ismin tağında danın taratsın. Rahmet. İlnaz'a. Hürmetli tamaşaçılar, bugün men bu konsertga bu kişiye kelganda bek dolqinlanıp keldim. Mana aytganimizcha İlnaz bizning avul yigiti. Ana qo'shangina belakay malay edi, maktab sahnalarında jırlap, saban to'ylarında kurashib, batır qolib mana shunday hozir tanilgan jırchiga aylandi. Biz bunga bek shodmiz. Menim bir kengashim ham bir tilagim bor İlnazga. Kengashim bir qo'shanda o'zi erishgan o'ngishlar bilan qanoatlanib to'xtab qolmasin, gir izlansin. Tilagim ul her vakitte da xalqning yaratgan jarchasi bo'lsin, ijodi har vaqt shashaq atsin, gel shulay yash bo'lsin, xalq yarata turgan jarcha bo'lib yashasın. Rahmat sizga. Bizga rahmat. Endi hurmatli tomoshalar, bek motor jazolab ketasin kela. Mana menga bo'lak etib berdi Rinat Muslimov shoirimiz. Bu yılgı konsertlarında jırladım. Rinat Valiyev kelani yazılgan "Ya bir kengash berişi sen menga" degan jir. Qaysı yaqdan ul yo'q chaqda birde sizilmey Səngər kulida yalğız aqış yüze Serlerimini silim tüzelmey Ekrenigine
шаулыйда тағын бір тына аққыш қайым нешлейм инде хәзер я бір кеңеш берші сен миңа Аны көтіп әллә ялғышамын Йылдызларны бұлыт қаплады Көл үстінде өскен түн бұйықлар Уш иткенедей шәшек атмады Әкірінігіне ғүмір ұзып бара Бір шаулыйда тағын бір тына Аққыш қайым нешлейм инде хәзер Я бір кеңеш берші сен миңа Балқып құяш шықты Бұлытларыны жилер таратты Сағынулардан әлі бұлай ғына Кері әйленіп тағын ұқайтты Әкірінігіне Бір шаулыйда тағын бір тына Аққыш қайым нешлейм инде хәзер Я бір кеңеш берші сен миңа Әкірінігіне ғүмір ұзып бара Бір шаулыйда тағын бір тына Аққыш қайым нешлейм инде хәзер Я бір кеңеш берші сен миңа Аққыш қайым нешлейм инде хәзер Я бір кеңеш берші сен миңа Я бір кеңеш берші сен миңа Илназ турында. Аның әти-әнисе, гаиләсе, туганнары турында авылдашлары гел мактап сөйлиләр, бары тик уңай яктан гына телгә алалар. Якын туганнар булмасак та, күңелгә бик якын кешеләр алар. Тырышлар, эшчәннәр, сүз дә юк. Мөмкин булса, җаннарын да бирергә әзер алар дип сөйли күршеләре Рафаил абый. Әтиләре Рәшит абый гомер буена алдынгы механизатор булган. Шуңа күрә Илназны да максатчан, эш сөючән итеп тәрбияләгән. Ир бала күз яшын күрсәтмәскә, егылган җирендә йыла бетереп кайтырга тиеш булган аның фикеренчә. Йыгылулар Илназның күп булган.
Сабан туйларына ат хәзерләгәндә дисеңме? Җәен 30 чакрым кросс чапканда, кышын чаңгыда йөргәндә, сабан туйларында көрәшкәндә күп булган инде андый ягылулары. Ләкин Илназ максатчан булган. Менә бер айдан шунда ярыш була. Син шундый урынны алырга тиеш буласың дип әйтәйем. Һәм Илназ мин әйткән урыннарны ала дайы. Бала чактан ук спорт белән шөгыльләнүе бушка булмаган. Тормыш каршылыкларына нык тырышырга булышкан дип искә ала физкультура укытучылары Рәис абый Хәлилов. Димәк, Илназ кечкенәдән сабан туйларында көрәшеп, бил алышып, алдагы яшәешенә көч һәм тәҗрибә туплап үскән. Димәк, шулай була. Сәнгатьтә, бигрәк тә җыр сәнгатендә, Ходай тарафыннан бирелгән талантың булмаса, ниндидер уку йортлары бетереп кенә җырчы булып булмыйдыр ул минемчә. Уку әлбәттә кирәк, монысы бәхәссез, әмма ләкин Ходайдан бирелгән сәләт, талант та булырга тиеш. Кичкенәдән үк моң чыгарып җырлый торган була Илназ. Әнисе Разия апа издереп җырлый. Абыйсы Илһам ялтыратып баянда уйный, җырлый торган була. Димәк, Илназга җырлау сәләте әнисе сөте белән бишек җыры аша күчкән. Димәк, аның беренче укытучысы әнисе Разия апа булып чыга. Димәк, шулай булып чыга. Зур куаныч минем, мәхәббәтең тулы җанымда. Әнием, әнкәем, күз нурым, бигрәкләр сагынып, тургайдай кагынып, ашкынып кайтамын яныңа. Моң биргәнсең миңа, сандугачлар кебек яшәсен дип сайрап илендә.
күңелем моңында, иң матур җырымда өлешең бар әнкәй синең дә. Нурлы йөзең белән, назлы сүзең белән канат куйгансың син миңа. Шул канатлар мине сагынганда сине алып кайта туган ягыма. Нинди генә хөрмәт, рәхмәтләр әйтим, ниләр бирим әнкәем. Кадерлем, газизем, күз нурым, әллә бар бүләктән кадерле булырмы? Җанымнан саркыган бу җырым. Сиңа сағынып қайтам, бигрәкләрдә матур син бүген. Рәхмәт яусын әнием үстергәнегә, иң кадерле ана син бүген. Үзәлләрдән үзәл, изгеләрдән изге, назлылардан назлы әркәйем. Кем булыр идем мин, әгәр син булмасаң, михрибанлы газиз әнкәйем. Ömrüm boyu sina sıyınamın, sirlerimni sina söylemen. İşigine sağlık, meni ınıgını, sinin gülerine gülimen. Güzellerden güzel, izgilerden izgi, nazlılardan nazlı erkeyim. Kim bulur idim min, eğer seni bulmasam, mihribanlı gaziz erkeyim. Deyip sina sağınıp qaytam, miңа hiç de ugi tugilsin. Әни бәгърем йөргән юлларыңа, изге теләкләрем сибелсен. Güzellerden güzel, izgilerden izgi, nazlılardan nazlı erkeyim. Kim bulur idim min, eğer seni bulmasam, mihribanlı gaziz erkeyim. Kim bulur idim min, eğer seni bulmasam, mihribanlı gaziz erkeyim. Bek rahmat.
Ey, mana benim ey. Manası benim ey. Yaş bitalıyım. Молодец. Әне bu алышына bu senin bilen. Sen mena, men сиңа. Hürmetli tamашалар, bugün bik бәхетле günüm. Çünkü yakında әне bileti bulu bik zor бәхет. Avuldan gitkende әне biletiyim. Motor etip uzattılar. Nişik bolsa da ağa qaramasdan düşüp kalmadık. Her birisi tırıştı. 4 bala bulduk. Әнеге her bir kişi ömür boyu rahmetli bulur ateş. Anlar indi Qozonga kelgach, mena Hamdun apa әнем kebek bulup kabul etip aldı. 2 sene bek zor rahmet alar. Әне сиңа келешекте de zor oңышлар. Bizning şuşunda rahatlanıp, jırlap жүрүбүз bilen kuvanıp, onuklaryňa kuvanıp, balalaryň bilen rahatlanıp yaşap, siňa rahatlyk tilesim kele. Siňa kızıllyk ketiresimiz kelmey. Bugün mene oktan çykdyk ikimiz de qara gaby almayık indi. Rahmet. Bek zor rahmet oğlum. Tağı da dersi şulay ağırmayışı isen sağ bulup jırlap oğun tileyim. Rahmet. Bek zor rahmet anay. Bek zor rahmet. Hürmetli tamашалар. Benim әлі залда әтейімде отыра. Әтейге bağışlап, bik motor jırjırlap ketesim kele. İsenlik, sağlık size ikigizge de. Ata öpkelerge может, әнеге gene jırlı edip. Әтей сиңа bölek bulup eňarasın. Avulumның oýly kişileri. Ekrin akar şişmek kebek dağda Gürlep dura basıp üsleri Nurlar bürkek kardan karşı alar Avılımının aylı kişleri Nurlar bürkek kardan karşı alar Avılımının aylı kişleri Şey boyuna hatfe bulunlardan Anıkıp dura şeşke isleri Taşlav tügel hoşlaşu davır Avılımının aylı kişleri Taşlav tügel hoşlaşu davır Avılımının aylı kişleri Benim uyum duyguları Yüreğimnin kaynar hisleri Şatlattırgan salkınlarda matur Avılımının aylı kişleri Şatlattırgan
Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашалар, инде үзем бик яратып кабул итеп алдым. Бу җырны инде барыгыз да белә, бергәләп җырлап утырыйк. Кайту. Şaqta taң җиленнән томан таралды авыл башындагы хуш наратка атлар да бит борылып карады yazmışları şit jirlerge gidip barışları havalarda tırna tavuşları işitile kanat kavuşları kuşlarda da Eşe yazmışlar şit jirlerge gidip barışlar Yakının haberlerini bildik Hızanlardan, isken şillerden Küplerimiz ılı yoldan girip Kayıtalmadı tuğan illerge Havalarda tırna tavuşları işitile kanat kavuşları kuşlarda da köşe yazmışlar şit jirlerge gidip barışlar yazmışlar şit jirlerge gidip barışlar kışlarda da kişi yazmışlar şit jirlerge gidip barışlar Һәр кешегә дә кайтып сыйынырлык җылы учак, тыныч урын пошмак кирәк. Гаилә ул безнең иң ышанычлы таяныр урыныбыз. Ил йорттагы яшәү кыенлашкан саен, ике җан иясе юаныч һәм яклау эзләп бер-берсенә ныграк тартыла.
Илназның да кайтып сыйынырга, таянырга, гаилә учагының сакчысы Динарысы, авыз тутырып сөйләрлек, горурланырлык 3 улы бар. Ир кеше өчен, әти булган кеше өчен моннан да зуррак бәхетнең булуы мөмкинме? Рухың төшсә, күңелеңә канат куючы кирәк. Уй-хисеңне карашыңнан аңлап торучы кирәк. Җаның назга сусаганда назлап сөюче кирәк. Ашың бүген бигрәк тәмле пешкән диюче кирәк. Сөйләшерлек, гөрләшерлек синең кешең булсын ул. Канатны канатка куеп яшәр кешең булсын ул. Бар яктан да килеп беткән булыр фәрештә генә. Бу тормышны аңлап яши, кем гафу итә белә. Safralarda yalğız yürgen şakta Hayrenlerge kalıp tыңladım min turgaylar jırın Anladım min şul çağında Sen ikensin tiksin yine İn nazlı jırın İn nazlı jırın Anladım yine şu çağında Sen ikensin tiksin yine İn nazlı jırım İn nazlı jırım Al sultanlar sızılıp Atkan şakta Yarlarına basıp tыңladım min şişmeler jırın Anladım min şul çağında Sen ikensin tiksin yine İn mыңlı jırın İn mыңlı jırın Anladım min şul çağında Sen ikensin tiksin yine İn mыңlı jırım İn mыңlı jırım Gürlevükler gürlep Akkan şakta Taştın suğa qarab tыңladım min yazgı yaz jırın Anladım min şul çağında Sen ikensin tiksin yine İn matur jırın İn matur jırın Anladım min şul çağında Sen ikensin tiksin yine İn matur jırım İn matur jırım İn matur jırım İn matur jırım Bek zor rahmet. Allah. Bugün çıkıp bulmaz indi. Bek zor rahmet. Barınıza da bek zor rahmet. Hürmetli tamaşaçılar. Indi келесі жырымды жырлап кетесім келе. Тағын шолай Ринат абиға тоқталабыз. Ринат аби Мүслимов сөздеріне жазылған бұл репертуарда ең яратып жырлап тұрған жырларым десем де бола. Марсель Иванов кие айырылышу шундай көңілсіз.
gerek kültünle yıklap gitti. Zenger tımanlarga yabınıp gitkeş kiri dağın kabat gilen senin nazlarını sağınıp bütün dünya elle özgergenimin sigen yarım özüne din bulsun şepni yaldağana düğün kalam gitkeşinden iyice kildin sın. Gerek gülirten sulu şaldı Zenger tımanlardan arınıp Aşık dünyasına nigi salık Ayrılmazlık digiz par bulur Yalgışlarını geri düzeldirge Bilmem köp mü vakit gerektir Başta gidip geri dağın kaytır Bәхет табушылар сирәктер Buzlar erip taşıp yılgaga Biz iki yarı kaldı köpürsiz Havuşulardan acingil iken Ayrılışı şunday köngilsiz Buzlar erip taşıp yılgaga Biz iki yarı kaldı köpürsiz Havuşulardan acingil iken Ayrılışı şunday köngilsiz Havuşulardan acingil iken Ayrılışı şunday köngilsiz Бек зор рахмат. Менің бір туған сіңлім, Гүлназ. Туғанларым бар, Аллаға шүкір. Бек зор рахмат. Хөрмәтле тамашачылар, инде композиторлар көп. Менә бу җырымны еш композитор язды. Менә талантлы җегетебез Илнур Саттаров баянистарны таныштырып кетейм әле, мактап кетейм әле. Яш булган карамастан ике кеше Башкортстаннан алар. Роберт Халилов, Илнур Саттаров, бик талантлы җегетләр. Гитаристыбыз Марсель Шамсутдинов, Марсель Максим Морозов. Барысы да үзләре эшләр, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә Илнур Саттаров язган җырны сезгә бүләк итеп җырлап китәсебез килә. Али Әхмәт Шаһи сүзләре Илнур Саттаров кие вәгъдә итмим дигән. Вәгъдә итмим сиңа күктән йылдыз, ышандырмыйм алтын тауларны. Бүләк итә алам бар сиңа, сызылып аткан
kilgen Hisleriminin yaktı nurlısın Işandırmayım kanar utrauların Bir şarı direley seyahat Vagdeyte alam var sina Gelecekte sönmez mehabbet Güle gide olan jırlarımına Yüreğimden çıkan muğlısın Elimden abat doğup kilgen Hisleriminin yaktı nurlısın Uşandıra almayayım baytırmış Üme almam yefek berfetke Süyüve safşista bulsa Uze gelir bizge bexitte Üle gide olan jırlarımını Yüreğimden çıkan muğlısın Ünelimde kabat doğup kilgen Hisleriminin yaktı nurlısın Güle gide alam jırlarımını Yüreğimden çıkan muğlısın Ünelimde kabat doğup kilgen Hisleriminin yaktı nurlısın Ünelimde kabat doğup kilgen Hisleriminin yaktı nurlısın Hisleriminin yaktı nurlısın Büyük bir rahmet. Шуның белән хөрмәтле тамашачылар, безнең концертыбыз тәмам. Дип уйлый күрмәгез тагын. Шәйләп пәрәмәчләп алыгыз. 15 минут тәнәфес.
Роберт Халилов. Гитарада Марсель Шамсетдинов. Менә әйтәлем я. Хатын-кызлар дуслыгы белән ирләр дуслыгы арасында нинди аерма бар? Минемчә бернинди аерма да юк, дуслык инде ул. Юк шул, менә тыңла. Иендә кунмаган хатыныннан ире сорый икән. Син кая булдың? Дус кызларымда кундым дигән тегесе. Һәм ул иң якын 10 дус кызына шалтыратып сораган. Минем хатын сездә кундымы дигән. Унысы да юк, кунмады дигәннәр. Төнне өйдә үткәрмәгән иреннән хатыны сорый икән. Син кая булдың? Дус егетләремдә кундым дигән. Һәм хатыны иң якын 10 дус егетенә шалтырата. Һәм беләсеңме нинди җавап ишетә? Нинди? Бишесе, әйе, ул миндә кунды дигәннәр. Ә менә бишесе, ул әле дә миндә йоклап ята дип әйткән. Менә шундан үзең уйла инде. Хатын-кызларның дуслыгы көчлерәкме, әллә ирләрнекеме? Мин аның кадәресен белмим, әмма ләкин синең сүзләреңнән мин шундый бер фикергә килдем. Хатын-кызлар алар гомер буе дөресен сөйлиләр, ә ирләр һәр вакыттагыча ялганчы. Сиңа дәшүеңнән дәшмәвең хәерлерәк инде. Менә халык телендә шундый мәкаль бар. 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсачы диләр. 100 сум акча булса да кымачауламас иде әле ул. Ә нигә? Әгәр дә синең 100 дустың бар икән, ул 100 сум акчаны 100 дустыңның берсеннән дә алып торырга була бит. Яисә һәр дустыңнан берәр тәңкәләп җыйсаң да 100 сум җыела. Шулай булгачтын 100 дустың булу минемчә дә, халыкча да яхшырак. Әй, инде, ярый, мин синең белән бәхәсләшмим. Синеңчә булсын. Килешәм. Җырда да бит, дуслар белән җырлар көчле яңгырый. Дуслар булса юллар киңәя. Дуслар тату булса дошман калтырый. Җир ямьләнә, тормыш җиңеләя дип җырлана. Ә хәзер хөрмәтле дуслар, сәхнәгә Илназның иҗатташ дусты, инде 2 ел дәвамында бергә сәхнәдә эшләгән моңлы сандугачыбыз Алсу Хәбибуллинаны чакырабыз. Парлар бар, bir-birsini табышкан, кулларны куллардан алмаган. Күзләрдән ярының, йөрәгең күңелен, сүзсез дә һәр кайчан аңлаган. Омтылык дөньяның тормышның яменә, яшәсен татулык бердәмлек. Очраткан көннән үк берсе өчен берсе гөлдерә. Сөюнең кадерен белгәннәр тик сирәк, мәхәббәт яшәргә гел кирәк. Омтылык дөньяның тормышның яменә, яшәсен татулык бердәмлек. Көчле рухлылар гомерләр үренә барлашып җитәләр гел бергә. Балалар ныклар кадерле аларны, урыннары инен түренедән. Омтылык дөньяның тормышның яменә, яшәсен татулык бердәмлек. Dünyanın yeminler birgəli
кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Менә бүген шушы сәхнәдә бүген рәхәтләнеп җырлыйм. Чөнки иҗатташ дустымның Илназның туган көне. Аңа бик зур бәхетләр телисем килә. Гаилә бәхете. Исәнлек, саулык, күп балалар. Тагын да эш кызы булсын әле, шулай бит дуслар. Әле аның белә бик матур итеп эшләдек менә 2 елдан артык, шуңа күрә. Әлбәттә, характеры инде бик җиңелләрдә булмаса да, без аны белә бик матур эшләдек дип әйтәсем килә. Алдагысын Алла белгән, шуңа күрә исәнлек, саулык аңа, кабат, гаилә бәхете, иҗат уңышлары телик әле дуслар. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Менә минем әйтәсе килә. Һәр кешенең үзенең йөрәгендә сөйгән яры булырга тиеш дип уйлыйм. Шушы җырымны сезгә рәхәтләнеп бүген башкарыйм әле. Ярый әле сөйгән ярым бар. Üstündən gürləb sular ağa Əllə yazılar kilib jiddimi Yılğa aşar yollar yaxın idi Biz qo'zg'alib ağıb gitdimi Yollar yılğa aşayıra Qarşı xali jitmi kimlər alır mikən uşların Yollar yılğa aşayıra Bulmağanda kimə qanatlar Sağınğanda canlı жылытырға Ярый әлі сүйген ярым бар
рахмат жылы алкышларыгыз өчен. Әлбәттә, бүген бәйрәм. Бүген шундый бик зур бәйрәм. Чөнки юбилей 30 яшь бер генә тапкыр килә. Шуңа күрә кабат Илназга иҗат уңышлары теләп. Бер дә сары сагышларга уралмыйчы. Сөеп-сөенеп яшәргә язсын Илназга да. Безгә дә дуслар, әйдәгез әле, синнән калган сары сагыш дигән җырымны рәхәтләнеп бергәләшеп җырлыйк әле. Сары сагышларга уралмыйк дуслар, синнән калган сары сагыш.
Бірге ерген шоқылар Йырақларда Йөрәк әллән ишли уйлағанда Барым икән әллә янарыңа Җитәр йөрәгемне газапларга Без бит бергә түгел, син ялгышма. Безнең көннәр калды узганнарда. Үткәннәрне уйлап сагышланма. Язмыш биргән ярлар безнең янда. Жырлар жырлыйм сине сагынганда. Төзәтерләр бәлки яраларның. Үткәннәрне күпме уйласаң да, якын айтып булмый араларның. Без бит бергә түгел, син ялгышма. Безнең көннәр калды узганнарда. Үткәннәрне уйлап сагышланма. Язмыш биргән ярлар безнең янда. Şikler kuyar idim yaratуга. Sağınma dip eğer әйтеп булса. Яратуны тыйып булмаса да, син ялгышма диеп акыл куша. Без бит бергә түгел, син ялгышма. Безнең көннәр калды узганнарда. Үткәннәрне уйлап сагышланма. Язмыш биргән ярлар безнең янда. Үткәннәрне уйлап сагышланма. Язмыш биргән ярлар безнең янда. Язмыш биргән ярлар безнең янда. Зор рахмат. Зор рахмат. Закускасы бармы, Зиннур абай? Бек зор рахмат. Зиннур абай, Гүлжихан апа, бек зор рахмат. Шартлатасыз бит инде. Менә минем Казанга килгәч ипи бирүчеләр, дөнья күрсәтүчеләр шушы әйбәт ике кеше булды, хөрмәтле тамашачылар, кул чабып китик әле.
Бик зор рахмет. Зиннур абый безнең авылдан чыгышы буенча аларның малайлары Альберт исемле җегет белән уйнап үстек. Авылда да монда килгәч миңа каршы чыкмадылар. Ул вакытта заманалар үтәни. Шуңа карамастан мине кабул иттеләр. Гөлҗихан апа, Зиннур абый сезгә исәнлек, саулык телисем килә. Мин сезгә һәр вакытта бурычлымын. Бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Хөрмәтле тамашалар, инде концертыбызны дәвам итәбез. Алсу белән яратып җырлый торган җырларыбызның берсе җырлап яшик, җырлый дип атала. Барыбыз да беләбез, безнең концерттан булган иде. Җырлап яшик, егетләр, рәхәтле булыгыз. Talda sayri bir sandıgaç Uspарын sağınıp küten iken Yolqınlanıp yanğan yüreklerine Davalarla jır kirek iken Taşın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın bulganda Taşkın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın bulganda Aylarının mыңlı sayravından Jırlarıma dertli mın alam Taşkın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın bulganda Taşkın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın bulganda Çıkacağın aşağı Mınlar bulup yaşar idik meni Yürekteki hisler taşmasa Taşkın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın Taşkın bulup yüreklerden çıkan Barmağlarını saldır jırlarga Birge yaşayıp dostlar gülüp yaşayıp Gönüllerde jırmın bulganda Gönüllerde jırmın bulganda Alsu Habibulina. Менә минем белүемчә, Илназны бөтен авылдашлары, туганнары, дуслары хөрмәт итә. Ни өчен дисеңме? Ни өчен дим? Беренчедән ул әти-әнисен ылылый, туган җанлы. Дусны дус итә, дуслыкның кадерен белә. Ә Илназның дуслары 100 генә дә түгел, иксез, чиксез, шутсыз, кырыйсыз. Менә бүген бу залда да бары тик аны яраткан, җыр яраткан дуслары гына җыйналган.
Шатлыклар уртаклашырга җыелган дусларыбыз, дуслар белән бергәләшеп бәйрәм иткән чагыбыз. Әйдәгез, җырлап, биешеп утырыйк әле бергә. Бәйрәмнәрнең иң зурысы дуслар җыелган җирдә. Дуслар дус булып калсыннар, иң авыр вакытта да, һәм ям истәп торсыннар бүгенге шатлыкка да. Хәзер сәхнәгә чакырабыз Архангел шәһәре Татар милли мәдәни автономиясенең рәисе, Татарстанның ат казанган артисты Рим Калимуллин. Рәхмәт, шулай итеп, матур итеп барыш алганыгыз өчен. Мин Архангельстан шәһәреннән килгән кеше, хөрмәт итеп, үземнең дустымны Илназ әле бик яшь малай. Шуның өчен Илназ, чыгалымында достым. Илназны мин бик хөрмәт итәм. Аның җырлавы үзенчә бик матур. Илназ, мин сиңа әйтәсем килә, син бик бәхетле кеше, бәхетле малай, яшь кеше. Сиңа уңышлар, саулык, байлык, бәхетле бул, бергә булыйк, гомер буе яшик. Шуны әйтәсем килә, бүген көндә синең юбилеең, туган көнең. 30 яшь, әлбәттә син яши дә башламадың. Син яшәү. Шуның өчен әйтәсем килә, менә безнең юбилеебез үтте 65 яшь. Менә безнең ветераннарга, синең белән Илназ. Тукта. Безнең ветераннарга, безнең кешеләребезгә, менә Павлик Морозовны тоже әйткәннәр теге урыс дип акасы татар кешесе булган. Шуны әйтәсем килә, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шулай итеп матур барыш алганыгыз өчен, бөтен ветераннарга зур рәхмәт. Ветераннар безнең өчен менә шушы сугышта җиңеп алу өчен, шуның өчен без матур итеп бүген көндә яшибез. Рәхмәт сезгә, яме. Илназ, сиңа бик зур рәхмәт, яме. Менә тавышың алтын кебек. Син үзең дә алтын кеше. Шуның өчен Архангел мин әйтәм, нәрсә син алып килем инде. Менә шундый тотал телефонны, алтын телефон үзең алып килдем, яме. Китәләр. Сатарбыз бүген. Алтын телефон. Бушка. Шуны әйтәсем килә, монда 2 симка билетән берсе Архангельский булсын, берсе Татарстанныкы булсын бит. Бик зур рәхмәт, хөрмәт тамашалар, инде Рим белән без элегәрәктән дуслашып яшибез. Мине таныштырган иде Хәмдүн апа. Инде ничә күп җырлар үтте. Архангельский шәһәрендә Рим рәхәтләнеп яшәп ята торган җегет. Ул бөтенләй сәхнә кешесе түгел. Зур өлкәдә яшәгән кеше. Рәхмәт килү өчен Архангельскийда мине унар концерт белән чакырган кеше бу. Зур шәһәрләрдә мин аны гомерендә күрәчәгем түгел. Сабантуйларга чакыра, һәр җылы бик зур рәхмәт. Зур бәйрәмнәргә чакыра. Үзе дә бүген чакыргач, менә монда ишеп килеп җиткән бик зур рәхмәт достым. Менә инде Архангельскийда инде син минем җырларны җырлыйм дисең, яратам дисең. Минем бер җырларны гына җырлап китсәк бүген, мин шундый бәхетле булырым. Кызларым, кызкайларым, например. Дөнья һәм гомер. Эх, җанашым кебек җырларны җырласаң, бүген аннан да әйбәт кем булмаса иде. Рим, сәхнә синеке, рәхәтләнеп җырла. Рәхмәт. Эх, җанашым. Эх, җанашым.
Рәхмәт. Бергә булыйк, гомер бәяшик. Илназ, рәхмәт. Курса булыйк. Рим Калимуллин. Рим Калимуллин, Архангельск. Бик рәхмәт, Рим. Бик рәхмәт. Кадерле тамашачылар, кадерле дуслар, менә ерак араларны якын итеп дусларын килү, ул инде бик тә шатлыклы юбилей көннәрендә бигрәк тә менә Рим Калимуллин тумышы буенча ул Башкортстаннан, аны бик яхшы беләбез. Гомумән әйбәт егет, хөрмәтле дуслар, менә исемнәр нинди матур исемнәр бар. Рим име. Рим. Атлас. Илназ. Илнең назы, илнең назы. Илназ ышыннан да илнең назы була алды. Ул үзенең юлын тапты, тамашачысын тапты, җырларын тапты, сәхнәне тапты һәм илнең назы булды. Хөрмәтле дуслар, сезнең белән барыгызны да исемнәрегезне сорап чыгар идем инде. Исемегез ничек дип, хөрмәтле дуслар, сез шул хәле күп килгәнсез бүген. Бу мөмкин эш түгел. Без гадәттә кешеләр белән танышканда исемең ничек дип сорыйбыз. Җавапларда Кафел ди берсе. Альянс ди икенчесе. Аннары китә Энгельсон, Броллер, Нигат, Гауил, Урал, Агдәс, Ирлат, Арлат, Рахил, Рунар, Леонард, Ампер, Фарель, Регель һәм башкалар. Кыз бала исемнәре дә булардан калышмый. Хазяст, Офи, Афия, Нанита, Афтания, Гелара, Ганиафер, Ландрина, Бриллиант апа, Сифилис апа һәм башкалар. Әлбәттә кешегә исем бер мәртәбә бирелә. Ул аның гомерлек юлдашы булып китә, язмышын билгели. Трактор, дизель, комбайн кушканнарны нинди язмыш көтә икән? Исем мәгънәле булсын. Татар исемнәре янында ала карга кебек чит ят токым булып тормасын дибез. Безнең белән мәктәптә укыганнар арасында кемнәр генә юк иде? Нинди генә исемнәр йөртмиләр иде? Альберт, Вильсон, Никсон, Рудольф дисеңме? Һичюгы Роберт, Мальберт дисеңме? Әле хәтта Шурик, Альшарик дигәннәре дә безнең акылны саташтырып үзләренә саклану хисе уяталар иде. Әти-әниләре зуррак җирдә эшләгәннәр, балаларының исемнәренә Ленин, Маркс, Энгельс, Рева, Люция дигән изге сүзләрендә кушып, безне янә биек саклану биеклегенә мендерәләр иде. Без Рәшидләр, Рәисләр, Илназлар, Фазыллар үзебезчә сөйләшә татар классында укып килдек. Энгельләр, Ревоислар, Люцияләр татарча укымыйлар иде. Революция исемнәрен татарчага яраклашты бер егеткә Вали Касым дип исем куштылар. Ул Вылыкысым булып чыкты. Шулай бер вакытны Татарстан Республикасының Актаныш районына барып чыгарга туры килде. Вәт исемнәр анда ичмасам. Вилләр, Зилләр, Ленарлар бер якта торып торсын. Флун, Флус, Клун дисеңме? Фикус, Люкас. Аларның Люкас Шигапов дигән җырчыларын беләсез инде, Актаныш егете. Адидас, Робсон. Мәдәният йортында эшли Актанышта Робсон Мусин. Робсон, Таксон, Максон. Хакимият башлыгының исеме Энгель. Мельс, Феликс, Маузер, Кипарис. Прокурор. Гаҗәеп исем тезмәләре, культиватор, инкубатор, шуның шикелле бер шатыр. Шушы төбәктә яшәүче бер танышымның исеме Завгар исемле. Кем кушкандыр инде аңа бу исемне? Гараж мөдире. Заведующий гаражом дигән сүз бит бу. Улы рафинат, ягъни чистартылган шикәр.
Жер шарының иң кәттә исемнәре җыелган Актанышта әле ниндиләр генә? Джон, анда Америка, Луис, Көньяк Америка исеме шулай ук Актанышта. Инде Европага күчәбез. Долорес Ибарури исемендә алар кушкан. Безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә бер Актаныш кызы эшләде. Алып та барды, җырлады да Долорес исемле, шулай ук Актаныш кызы. Азияның Индиралары да анда, Һиндистаннан күбрәк. Африка гына читтә калмасын дип, коммунистлар вакытында кайберәүләр балаларына Патрис дип исем куштылар. Чөнки Лумумба сүзен әйтергә Актанышлыларга уңайсызрак иде. Австралиядан җүлле исем таба алмагач, кайбер акыллы башларның кызлары көңгөрәгә әверелделәр. 5 континент исемнәре генә җитмәгәч, әдәми зат яшәми торган Арктика һәм Антарктидадан да кеше исемнәре эзли башладылар. Алень белән Тулинны татарчалаштырып, Алина һәм Тулина дигән исемнәр модага кереп китте. Җир шары бетте, киттеләр шуннан Марс белән Венерага. Кояш Тембековның Актаныштан булмавы күпләрнең эшен пошырды. Бөек торгынлык елларының олы гигантлары үсеп чыккан чорда безнең күрше малае КамАЗның атасы Белаз исемле иде. Ул машинага таптады бүлде. Ярамады микән яңа Билал гына булып ирсә. Хәзер кабинеты ишегенә зур хәрефләр белән КамАЗ Белазович Уазов дип язып куйганнар. Актаныштан гайры таңы кемнең кайда һәм кайчан ишеткәне бар шундый исемнәрне: Нурбаян, Баян гармуннарны, Лемон, Әфлисуннарны, ашау-шу, күңел ачу әйберләрен, качытмаган җирне кашыта торган экземалар һәм деземалар. Безнең күршедә бер Диларис яшәде, без аны Беларус дип тракторга ошатып йөри идек. Тагын берсе Дәварис абый килеп йөрде, без аны Дуарис абый дидек. Диларис Беларус дигәннән дуслар, әнигә соң әле безгә яңа туган сабый балаларга юл атамалары белән шәп исемнәр кушмаска. Мәсәлән, асфальт, тротуар, бордюр, сквер. Марс, Венера исеме кушканнар, а Сатурннар, Нептуннар, Плутоннар юк. Йөр җиһазларында онытмаска иде безгә кадерле тамашачылар. Мәсәлән, унитаз. Азат азот исеме янына кислород, водород, денатуратларында истәсәң була. Күптән түгел Актанышта бер танышымның улы өйләнде. Исеме Фердинанд. Ә килен дә тегенде мондый гына түгел, Аэлита. Уйлап карагыз әле дуслар, ничек инде шушы гаиләдә Илназ яки Хәсән, Мөхәммәд яки Миңлегөл туарга мөмкин? Юк. Бу бер ничек тә була алмый. Безнеке шикелле гади татар исемнәре дә бу яшьләрне канәгатьләндермәячәк. Проблема: нинди исем кушарга? Ни өчен Габдулла Тукайлы, Салих Сәйдәшле, Муса Җәлилле бөек татар халкында яңак шире флюс бар, Атрахома Габдрахманова юк. Ангина Робертовна да шәп яңгырый. Әле күптән түгел генә мин Омскида гастрольдә булдым. Шунда концерттан соң минем яңа бер татар журналисты хатын кыз керде. Улымның да Илдарның да кызы туды ди. Мин әйтәм, бик әйбәт булган, бәхете белән, сәламәтлеге белән тусын ул кыз бала. Кем дип куштыгыз? Мин әйтәм, ул кыз балага Дана дип куштык ди. Хоппо, әйтәм, Дана. Мин әйтәм, татар шарак кушарга яканым. Дана бит маймыл исем ул. Siz bir maymul isemi kuşkansınız. Dana deyip değil, emine tatar şeref kuşsağız bula. Mesela Tana deyip. Tana tatar sözü ol. Tana ol birinci mertebe uğuz bilen yürgen buzau bula. Yartında kuvaklıkka ışık kildi bir çık. Elizılar, lenizılar tel sandıra çokançık. Yaşlar kuştu limuza deyip. İskitmişe elleni. Şumiza deyip bozab aytib azaplana devani. Күрше ete Kazbek atlı balaga da kuştular. İki Kazbek bir uramda birge oynab üstüler. Соңгы yıllarda Россияда yaşaучы 7 milyonlu büyük Tatar halkının
milli üs ağa üstü. Tatarlar indi özlerin tatar bularak hürmet ite başladılar. Sus çoşu 2-3 yıldağına eli. Hatta balalarına da şın tatarşa milli isimler kuşurga ımtılalar. Tatarlar indi kimgedir yaraklaşıp, kimgedir yalagaylanıp, Tatarlar için hurlıklı, yemsiz isimlerini indi balalarına da, anıklarına da koşmuyorlar. Tatarlar hazır İslam dini kanunlarında matur güzel isimler koşarga ımtılalar. Mesela Sümbül, Zübercet, Aysulu, Alsu, Aynur, İlnaz, Rahime, Rahile, Meryem, Kerime, Sultan, Emine, Muhammed, Resul, Salavat, Süleyman, Zeynep, Eminelerge bəxit dilim. Big rahmet, hürmetli tamaşaçılar, big rahmet sizge. Siz eligine ismin nişik degen humoristik eser tınladığız okudu. Rashid Hafiz ulu Sabirov.
Өлкәбезнең талантлы гитаристы Марсель Шамсетдинов һәм Казан бию ансамбле. Ә хәзер сәхнәбезгә яшь җырчыларыбызның берсе, Татар моңы конкурсының 1нче дәрәҗә лауреаты Алина Прокофьеваны чакырабыз. Soğanı doğaşılar gına koyda sayırıy Sormanı buyularını da direkte şol Sormanı buyularında direkte Düşenler gider bir zaman Birge yaşavları oy günele Emme ayrılışı bir yaman Birge yaşavları oy günele Emme ayrılışı bir Рәхмәт. Икенче җырым Диккат Сирай сүзләре Ринат Гыйбадуллинки әйдә җырлыйк. Килгән сайын сезне сагынып киләм, канатланып киләм кыш кебек. Сезнең белән җырлап очрашулар күңелләрдә калыр төш кебек. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендерик әле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кешеләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендерик әле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып
сайын сезне сагынып киләм, канатланып киләм кыш кебек. Сезнең белән җырлап очрашулар үнелләрдә калыр төш кебек. Әйдә, әйдә, җырлыйк әле, җилкендер игәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кешеләрне. Әйдә, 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 җырлыйк әле, җилкендер игәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кешеләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кешеләрне. Рәхмәт. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't cheep out a tip, try to do that conga beat. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't cheep out a tip, try to do that conga beat. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't cheep out a tip, try to do that conga beat. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't cheep out a tip, try to do that conga beat. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't cheep out a tip, try to do that conga beat. Матурлыкка баш ияргә ашык. Өлгерермен диме? Гомер кыска. Ул окшаган гөл тажында тибрәп, җем-җем килеп янган инҗе чыкка. Өлгерермен диме? Сизмибез дә яздан җәйгә көзгә күчкәнне. Без дә башка идек, исеңә төшер. Кайчан гына әле, күптәнме? Китәбез бит бер көн калмый. Вакыт патша безгә ул белә. Күпме гомер булып бирелгәнне, шатлык хәсрәт тутырып кешегә. Ыгы-зыгылы тормыш дәрьясыннан мизгел булып узган чагында матурлыкка баш ияргә ашык, изге эшләр кылып калырга. Матурлыкка баш ияргә ашык, матурлыкка. Шылсыз күңел моңсу булыр иде, бушлык булыр иде бу җанда.
Кеше була алмас иде, жыр булмаса әгәр җиһанда. Мәктәсе булыр иде башка, мәхәббәткә чиста җыр кирәк. Күңел моңсыз, җырсыз булса әгәр, дәртсез тибәр иде бу йөрәк. Sağlam dostlar, sağlam dostlar, sağlam tuğan ilkeyini şol, sağlam tuğan ilkeyini ilkey bilen birge sağlam yeşiley sügen irkemene. Heykelidin eğer süye kalsan, minen başka bir evteni sivar dik minen yakşırakını simelekin minen übenne sivar dik minen yakşırakını simelekin minen übenne. Hey jigitler sarılan kindirlibes sanıdık açılar kune kayda sayırı sarmanı bu yıllarında direkte şu sarmanı bu yıllarında direkte dina bulgan yeşile mehabetin Vurelip şeşek ata yürekten Avidenin kara kudu bizden yarakta utuşul bizden yarakta uta seni uylamay utayken ömrümün bir minuta. Bizning avul üstlerinde yıldız yana yaktırakla yıldız yana yaktırak Maygada yıldız bir yakın sinigine minen yarak Maygada yıldız bir yakın sinigine minen yarak Sığ
Ayrılasın Oldan bilelim Yalğız küredim bir kadın Ayrılasın Oldan bilelim Yalğız küredim bir kadın Diblalardan isken jilden bügüle Talının şükesile bügüle Talının şükesi Balga kilmi bele bulmay Başının küreşegin Balga kilmi bele bulmay Başının küreşegin Balga kilmi bele bulmay Başının küreşegin Bek zor rahmat, hürmetli tanışlar, bek zor rahmat. Şimdi her bir kişi yolda жүрей, hürmetli tanışlar, yolçular turunda bir cızılap ketkençe konsertimizin ahırına жетуге тырышмайбыз. Çünkü onda qaytып бәрі нәрсе жоқ. Мында жырлап, рахаттанып түніміз өткерібіз, ертеге іштен өзім сұрап қалдырымын, қалдырсалар. Бек зор рахмат, hürmetli tanışlar. Яңа жырлап кетесім келе. Міне достым, майыншым жазған жыр. Елнұр Саттаров кейін жазылған Вазы Ихматыгов сөздері. Yolçu. Min yollarga Yollarım özünde uğravda Dünyalar uralla yazmışlar buralla Tuttaşı üzülme jırlarga Paraşıp ümitke tibelgen Bulsun gel ferişte yoldaşın Parası şakırlar şakırsın Jırlıysa jırlarım tınmasın Paraşıp ümitke tibelgen Bulsun gel ferişte yoldaşım Parası şakırlar şakırsın Jırlıysa jırlarım tınmasın Çığa min seferge Şakırlar ötülmez idi ol Tüptüşüm bulmasa eğer de Paraşık ümitke tübelgen Bulsun gel ferişte yoldaşım Parası şakırlar şakırsın Jırlıysa jırlarım tınmasın Selamlep uzata Yıllarga yollarım tutaşa Jihanga selamim yangırasın Yollayman minanı jıraşa Paraşık ümitke tibelgen Bulsun gel ferişte yoldaşım Parası şakırlar şakırsın Jırlarım tınmasın Paraşıp ümitke tübelgen Bulsun gel ferişte yoldaşım Parası şakırlar şakırsın Jırlıysa jırlarım tınmasın Parası şakırlar şakırsın Jırlıysa jırlarım tınmasın Jırlıysa jırlarım tınmasın
Hürmetli tamашlar, şimdi teki konsertimiz ahırına жеткен дегендей, соғыс біткенде bir жігіт хат жаза екенін есіне. Әткейін кей, шартлаталар, қиынилар жемірелер, мұндай шегіні біле шегінсек, запам үйде болырмыз айтты дей. Шоның кебек, мұндай шегіні біле шегінсек, может әлі бүгін бітерді. Енді мәхаббет турында көп жырладық. Мәхаббет дегеннен bir жігіт білен bir қыз үйленішкендерде, жігіт қызға сұрау берген. Антимындай мен болмасам, сен тағы бір үйленереймін дейді. Теге жігіт иттәңге биштә бит инде. Мужигинде жігіт түгел, аңны меңле уйлап тұрмаған үйленереймін деп айтады. Анда иттәңге биштә уятса, мен де айтырмын сүзне қоянда. Қой башласын, дүртә қайтасың, биштә тұрасың. Шуңа күрә шушында фаталары тұрырыймы дегеш, тұрырый деп айтты ди. Шоқ басыля жоқларыймы дегеш, жоқты инде бірге тұрғаш. Менің Мерседесте де отырып жүрдеймін дегеш, әлі правал бермеді менің деп айтты. Шуңа кебек өзі кезектерін сатмағыз. Бірге келгенсіз, бірге қайтағыз, бек зор рахмат сізге. Hürmetli tamашlar, mene alıp okuyayım eli. Bek matır bir şiir okuyup gitesim kele. Min bay kişi, kızıgırlık mülketim var, sağınıp siler günlerim var. Qaytır deyip kütkenim var, aşıkkanda kitkenim var. Sağınғанда qaytkanim var, min bay kişi. Dayanırga etiyeni tuğanlarım, dostlarım var. Kişilerge kiregim var. Siz yaratkan tamaşaşım, dertli mыңlı jırlarım var. Tаңғы bilmez yeregim var, min bay kişi. Байлығымны ұрлар едім қорықмаймын. Бұларның соң менен башқа тағын кімге керегі бар. Рахмет сізге, құрметті тамашашылар. Айда сенің, қарағат ешәгіз, ауырлағыз, бек рахмет сізге. Өмірлерді бұш қалдырмайым. Hisler taşıy, sandıgaçlı жылы yazlarda. Seni tanıma gözler kiler diye, aldalı şeyler bulganda. Kırmış güzel matur bulgan jirde, anlayırsız hisler buldurmayıp, yaşigeler. Hem seyirip, ömürlerini boşqa uzdırmayıp. Yaşigeler seyip hem seyirip, ömürlerini boşqa uzdırmayıp. Matur mezgillerde güne ölsün, biz yaşayan turmuş yılları. Yaşık sıklanırlık ide, tibrensinler köngül kılları. Turmuş güzel matur bulgan jirde, anlayırsız hisler buldurmayıp. Yaşigeler seyip hem seyirip, ömürlerini boşqa uzdurmayıp. Yaşigeler seyip hem seyirip, ömürlerini boşqa uzdurmayıp. Жырға қушып тұрмыш мәшәқәтін, жеңіл достлар бірге яшәргә. Биек үрләр бізге бір не түгел, сіз достларым болса дәшәргә. Тұрмыш güzel матур булган жердә, аңлайышсыз хисләр булдырмыйк. Yaşigeler seyip hem seyirip, ömürlerini boşqa uzdurmayıp. Turmuş güzel
süyülüp ömürlerini boşqa uzdırmayık Yaşaygalı süyüp hem süyülüp ömürlerini boşqa uzdırmayık ömürlerini boşqa uzdırmayık Bek zor rahmat. Hürmetli tamашалар, endi bizning Sherli Nazlı 30 yazın degan konsert programmamiz oxiriga yetdi. Hürmetli tamашалар, bek zor rahmat. Shu ayttirib meni hurmat etib kelganingiz uchun, shu shunday istimator kunlarda endi sheyda qaytarga bo'lar. Shunga o'kinishdir, qish tugul. Shunga tuzarmiz endi 3 soat yarim ortiq bordi. Ona qaramasdan o'tadingiz, bek zor rahmat sizga. Hürmetli tamашалар, endi bugun menimda do'stlarim o'tira, yaqdoshlarim Rashid Qabir sizga bek zor rahmat deganingiz uchun Kamil So'zish, Anziya apa, Ilnur Ildarish, Asik Ahmedich, Haris Atnovich bek zor rahmat sizga. Do'stlarim Faroilish, barig'izga bek zor rahmat. Ko'rganlaringiz, bilganlaringizga Atim Anima bek zor rahmat. Endi avursalarda bugun keldilar. Dardlanib keldilar. Singlikaşlarıma bek zor rahmat, tug'anlarima barig'izga bek zor rahmat. Shu shunday motor kechani birga o'tkazganingiz uchun. Kelesi shoshalar shulay ko'rishiga asli rahmat sizga. Hurmatli tamashlar, bugun qatnashgan artistlarga tanishib ketasiz kelar. Barisi talantlar, barisi da o'tganlar. Mening eng yaratgan bayanchilarim, do'stlarimning birlari. Bular mening bratlar deb aytsa bo'lar. Tug'anlashib o'tdik. Elnur Sattarov, Robert Khalilov. Gitaristlarımızın birisi Mahsen Şamsuddinov. Saksafon Martin Marrodov. Hürmetli tamashlar, endi bularga beyishlar deb aytirga bular bek motorlar. Qozon Beyonsa bil beyishlarimiz ham qo'noqlar, do'stlarim keldi Afrika beyishlari. Şurada var, şurada. Bek zor rahmat. Hürmetli tamashlar, mana yosh kunlar bo'lgan qaramasdan bek motor jırlayıp, men bek o'zim hurmat etam. Sarman yig'idan Alina Prokoyeva. Bek vokal partiyasida Go'zal Xatiyanova. Olib borishlarimiz Simbila ham Rustam. Chiqa qizlar mana. Bek zor rahmat. Hürmetli tamashlar, endi Arxangelsk shahridan orliq ishini tashlab, butunlay bu o'lkada shutranchi tugul. Men uni bek hurmat etam. Menda ular meni bek hurmat etadi. Rim Kalimullin, bek zor rahmat do'stim. Hamalsu Habibullina. Hürmetli tamashlar, былтырғы концертіміздің, шушы концертіміздің baş rejissörü, ssenariy avtori, Tataristanның халық артисті Karim Chechenis'dagi drama teatr artisti Zufar Qarisi. Qanday albatta, bugungi kechaning sababchisi talantli mungli jurchimiz Ilnaz Bilmaliyev. Sağ olunuz, boy bo'lunuz, rahat yashaysiz, motor kishidirsiz, baxtli